Кулланудан чыккан эске телефоннарны, планшетларны, дискларны нишләтергә, Төбән Камада тузган җайламаларына урнаштыру җайын тапканнар. Шәһәрнең 2нче гимназиясе укучылары бу эштә аеруча актив катнаша. Алар тузган әйберләрне эшкәртү өчен җыя. Гомумән, шәһәрдә синергия дип аталган әлеге проект уңышлы гамәлдә, тулырак киләсе репортажда. Иске смартфоннар, планшетлар һәм компьютер детальләре. Берәүләр ватылган, икенчеләре сынган. Кешеләргә алар башка кирәк түгел. Шулай да икенче чимал итеп кулланырга була. 2нче гимназиядә синергия проекты гамәлдә. Шамил Харисов үзенең иске телефонын алып килгән. Моның белән тукталырга җыенмый. Кимендә 2 килограмм техника тапшырырга ниятли. Я не хочу, чтобы природу загрязняли. Biz әйләнә-тирә мохитны сакларга тиеш. Моны агачлар утыртып та, табигатькә техника калдыкларын ташламыйча да эшләргә мөмкин. Күп кенә балаларга искергән техниканы җыярга әти-әниләре ярдәм иткән. Куркыныч матдәләрне үз эченә җыйган теләсә нинди электрониканы эшкәртүгә тапшырганнар. Проект бик тиз популярлык казанган. Наши дети, наши маленькие учителя, еще раз повторю об этом. Безнең балалар бик тә кирәкле эш белән шөгыльләнә. Безгә электрон чүп-чарны дөрес итеп үтәлләштерергә булышалар. Киләсе елда һәр мәктәптә, шәһәребезнең һәр идарәче компаниясендә бу эшне дәвам итәргә ниятлибез. Проектта иң актив катнашучылар табигатькә икеләтә файда китерәчәк. Язын алырга утырту өчен агач үсентеләре бирәләр. Алия Галиуллина, Денис Макаров, Максим Липин, Татарстан яңалыклары.